Күшке. Дим-Димыч, нәрсәгә син артыгын бер аквариум? Балыгы да юк. Аквариум түгел, террариум. Ул балыклар өчен түгел, әкелтәләр белән йыланнар өчен. Катя үзе кайтканчы аны карап торуымны сораган иде. Менә шулай. Нәрсәсен карап торасың? Бер җан иясе дә юк. Нәрсә ул? Бу хамелеон. Шәп бит, ә? Чыгарма, кирәкми. Качып китү бар. Кая качсын ул? Шин пәри. Ә ник башта күренмәде ул? Чөнки хамелеоннар тәннәренең төсен үзгәртеп кача белә. Хәрбиләр киемен күргәнегез бармы? Ул сыргылт яшел төстә. Солдат күзгә күренмәслек булсын өчен. Кешеләр кыяфәтләрен үзгәртеп сакланырга җәнлекләрдән өйрәнде. Мәсәлән, күбәләк корты ботак булып салышала, ә диңгез аты мәрҗән ботагына охшап кала белә. Гап-гади сырык куян бүре аны карда күреп алмасын өчен кышын ак төскә әверелә. Ләкин хамелеонны уздыручы юк. Үзенең төсен ул берничә минут эчендә үзгәртә ала. Дим-Димыч, кайда синең хамелеоның? Югалды. Югалмады. Кыяфәтен генә үзгәртте. Хәзер табабыз. Кусачка, хамелеонны күрмәдеңме? Кайда инде ул? Күрәсезме аны? Юк, аны ансат кына тотып булмас. Әйдәгез, без дә кыяфәтебезне үзгәртик. Кайчабыз да килеп чыкканын көтәбез. Нәрсә белән җәлеп итәргә икән аны? Нәрсә белән? Азык белән. Хамелеоннар нәрсә ашый? Төрле бөҗәкләр, чебеннәр. Чебенне каян алабыз соң? Былай эшләсәк? Ничек? Ярар, Тимка, мин моны синең исеңә төшерермен әле. Бу эш өчен кирәк. Кара әнә, нинди күбәләк корты. Нолик, безелдә. Ничек итә? Чебен кебек. Канатыңны да кагын. Миңа озак безелдәргә мәне. Хамелеон күренгәнче безелдәйдә. Дим-Димыч, әнә ул, тот! Тимә мине менә кәшкә! Дим-Димыч, тизрәк! Мин аны тоттым! Ай! Эләктеңме? Кыяфәт үзгәртү, ягъни маскировка иңлек хәрбиләргә кирәк. Алар махсус җайлаштырылган челтәр куллана. Танкларны сыргылт яшел төскә буйый. Радар экраннарда күренми торган махсус очкычларда очып йөри. Кыскасы, дошманга күренмәс өчен барысын да эшли. Аны армиядә генә кулланалар дип уйламагыз. Фото төшерүчеләр дә кыргый хайваннарның фото сурәтен ясар өчен кыяфәтләрен җайлаштыра. Модага иярүче кызлар агарынган йөзләрен косметика белән буй. Рассамнар сыры диварларны ачык төстәге сурәтләр белән бизи. Ул гына да түгел, кешеләр карнавал киемнәрен һәм битлекләрен киеп маскарад оештырырга ярата. Ләкин иң оста кыяфәт үзгәртүчеләр ул фиксиләр. Хәтерлисездер? Хәзер качмас. Нәрсә, хамелеон? Уздыручы юк имеш. Мин дә аның кебек булдыра алсам иде. Нолик, куркуыңнан оныттыңмы әллә? Син аннан да остарак кыяфәтеңне үзгәртә беләсең бит. Ей, Ешун! Ей, хамелеон!
мультипликацион фильм Халкыбыз мирасы студиясында тәрҗемә ителде. Кемнәрсең ул фиксирән әйдәлесе